Рәмия, әкият геройлары патшалыгына барасың киләме? Әлбәттә килә, Рамай. Алайса, без синең белән бүген әкият сарайына керәбез. Казан шәһәренең Петербург урамында урнашкан әкият курчак театрына. Ура! Бу бинаның манаралары бигрәк тылсымлы. Ә балконнары, тәрәзәләре гаҗәеп бизәкле. Әйе шул, үзенә җәлеп итеп тора. Тизрәк эшенә кереп карыйсы килә. Ә театр эчендә әкият геройлары патшалыгы. Алар курчак театры сәхнәсендә җанланалар һәм балаларга шатлык өләшәләр. Әкият халык иҗатының борынгы жанрларыннан берсе. Төрле маҗараларга кырылган әсәр. Дусларым, бу әкият геройларын танымаган татар баласы юктыр. Әйе, дөрес уйлыйсыз. Бу Су анасы. Габдулла Тукайның Су анасы әкиятендәге герой. Әнә, кулында алтын тарагы да бар. Ә менә монысы Габдулла Тукайның сүдәлесе. Бармакларын бүрәнә ярыгына тыгып, кычкырып утыра. Татар халык әкиятләрендә хайваннар турындагы әкиятләр аерым төркемгә бүленә. Мондый әкиятләрдәге геройларга төрлечә бәя бирелә. Ат һәр вакыттагыча эшчән. Һәм кешеләрнең якын дусты да мин. Төлке барлык әкиятләрдә дә диярлек хәйләкәр, алдакчы, ялага итеп сурәтләнә. Шулай булса да, мин хайваннар арасында иң матуры. Анысы шулай, сылу төлке. Синдәге кебек матур кыйрык берәүдә дә юк. Һәр әкият явызлыкны гаепли, гаделлекне, хаклыкны яклый, игелекле, тугры һәм мәрхәмәтле булырга өйрәтә. Безнең балачагыбыз кызыклы әкиятләргә бай булсын иде, дусларым. Сау булыгыз!